Түбән Кама Сабан туйы 42 меңнән артык кешене кунак итте. Язгы кыр эшләре тәмамлану хөрмәтенә оештырылган бәйрәм Илинка комплексында узды. Кунаклар өчен бай эштәлекле программа әзерләнде. Татар эстрадасы йолдызлары чыгышлары, күңел ачу мәйданчыклары, бәйге ярышлар. Кадерле дуслар килгән. Туган авылыбызга рәхим итегез. Туган ягына ашкынып кайта яраткан халык, Сабан туйы сагындырып берләштерә һәр вакыт. Әйдә, дуслар, әйдә, Сабан туйларга кайтыйк, туганнар белән очрашып, бергәләп күңел ачыйк. Әйдә, дуслар, әйдә, Сабан туйларга кайтыйк, туганнар белән очрашып, бергәләп күңел ачыйк. Яшел чиремле аланда көчсүн ашап батырлар, жырлы биюле йыллалар, бу яшь дәртле чаклар, Әйдә, дуслар, әйдә, Сабан туйларга кайтыйк, туганнар белән очрашып, бергәләп күңел ачыйк. Әйдә, дуслар, әйдә, Сабан туйларга кайтыйк, туганнар белән очрашып, бергәләп күңел ачыйк. Июнь күні 2025 жылда бізде Түбән Кама шәһәрендә зур Сабан туйы узды. Шәһәр күләм Сабан туйы. Ямалиев Рустам Файзович Сабан туйы җирлегендә Мәскәүдән кунак булып чакырылды. Мэр янында, бөтен Татарстан дәүләт депутатлары янында. Һәм әлбәттә Сабан туйы зур гөрләп узды. 42 меңгә якын кеше килде. Кыр батырларын, көрәш батырларын данлап, зурлап рәхмәт хатларын тапшырдылар. Әлбәттә инде бәйрәмебездә төрле милләт вәкилләре булды. Анда татарлар да, урыслар да, керәшеннәр дә. Һәм инде Ямалиев Рустам Файзович әйткәнебезчә, без бердән булырга тиеш, бергә булырга тиеш. Бергә булсак, милләтебез үсәчәк, телебез үсәчәк әлбәттә. Әмма дә ләкин инде үзебезнең тел турында онытмаска тиеш, үзебезнең татар теле турында онытмаска тиеш. Без Индус Абый Тагиров әйткәнчә, саф, матур татар телендә сөйләшергә тиеш, бер-беребез белән, ата-анабыз белән, гаиләләребез белән, әби-бабайларыбыз белән, оныкларыбыз белән, хәтта аларның беренче телләре әти-бабай, әби-бабай булырга тиеш, әти-әни телендә, саф татар матур телендә. Сабан туй безнең татарларның гореф-гадәтләренең берсе. Онытмыйк, авыл җирлекләребезгә кайтыйк, шәһәр Сабан туйларына барыйк. Һәм инде 7 июнь көне башланып китте ул Сабан туйлар. Хәзер инде авылларда, авыл җыеннары дип атала күбесендә, шунда кайтыйк, туган илебезгә, туган инигебезгә кайтып, туганнарыбыз белән, авылдашларыбыз белән, күршеләребез белән сөйләшеп алып, аны турында онытмыйк. Барыгызны да милли бәйрәмебез Сабан туйы белән котлыйм. Сабан туй котлы булсын, дөньялар исән имин торсын, тазалык, байлык, уңышлар телим сезгә. Бәйрәм белән кадерле дуслар. Әйдә җыен матур күлмәгин ки, иртә таңнан бабай гармунда уйный. Ерактан туганнар да бит кайткан, бүген Сабан туй гөрли мәйданда. Әйдә җыен матур күлмәгин ки, иртә таңнан бабай гармунда уйный. Ерактан туганнар да бит кайткан, бүген Сабан туй гөрли мәйданда. Канатмы? Аллага шөкер иңдем. Туганнарыма, әтименеме, әткениме рәхмәт. Бар балларга кырын ятып, яшел гармуннар тартып, бер урам әйләдик әле Сабан туйларга кайтып. Сөенеп, карап калсыннар, кайтыр дип көтмәгәннәр, яшьләрем сөртсеннәр әле безне яр итмәгәннәр. Бар балларга кырын ятып, яшел гармуннар тартып, бер урам әйләдик әле Сабан туйларга кайтып. Сөенеп, карап калсыннар, кайтыр дип көтмәгәннәр, яшьләрем сөртсеннәр әле безне яр итмәгәннәр. Сөенеп, карап калсыннар, кайтыр дип көтмәгәннәр, яшьләрем сөртсеннәр әле безне яр итмәгәннәр, яшьләрем сөртсеннәр әле безне яр итмәгәннәр.